Тылсымлы һәм сихри мәлдә Муқас авылында ғүмер кисереүсе һөйөкле тормыш иптәшем, кадерле әсәем, кайнам, өләсәйебез Әминә Сәгыйть кызы Әлимғужина үзенең 55 яшьлек юбилейын билдәләй. Кадерлебез, һине туган көнең менән тәбрикләп, йөрәк түреннән сыккан иң йылы, изге теләктәребезне еткерәбез. Газиздәрдән газиз кешебез, дөньябыз һинең менән нурлы. Дөньялағы бөтә яхшылыкты йыйган олы йөрәгең, сабыр холкың, бөтәбезгә лә хәстәрлекле булганың өчен һиңә сикһез рәхмәтлебез. Киләсәктә лә безгә акыллы кәңәшләреңне биреп, рухи көс өстәп, балаларыңның изгелеген күреп, янсәрдәреңнең һөюен тоеп, бүгенгеләй нур сәсеп яшәүеңне теләйбез. Аллаһы Тәгаләнең мең рәхмәте яугын һиңә. Күңел тыныслыгында, исәнлектә, һаулыкта озын-озак яшәргә насип итһен. Киләсәк көндәрең аяз, тауыр таңдарың тыныс булһын. Шатлык куаныстарга күмелгән озын гомер үтергә. Киләсәктә лә безгә тормыш терәге, кәңәшсе булып, кадер хөрмәттә гомер итергә язһын. Безне куандырып, тормышыбызны яктыртып, яшә лә яшә. Яшә әсәй, йөзгә тиклем яшә, шат йылмаю менән гомер ит. Ергә кояш нисек кәрәк булһа, һин дә безгә шулай кәрәк бит. Иң изге теләктәр менән тормыш иптәшең Радмил, кызың Алина, кияүең Илнур, янсәрең Зарема, иянең Айдар. Хөрмәтле Әминә Сәгыйть кызы, якындарыгызның изге теләкләренә безнең иҗади төркем дә ихлас кушыла. Һезгә күңел көрлеге, бай якты көндәр теләйбез юбилейгыз менән. Көтә көндә әсәй балаларым, ныкыт халып өдөрөп һагынып. Көткәнеңде белеп вакыт табып, без кайтабыз еңә ашкынып. Әсәкәем, изләп яшь сактарын, йырлай безгә мулы бишек ярын. Яшә әсәй, шатлыктарга күмелеп, балаларым изгелеген күреп. Изге дугаларын укып әсәй, ак теләктәр теләп одатам. Итәң генә бер үк йөрәгегез тыеп, безнең өчен һәр сак ут йотам. Әсәкәем, изләп яшь сактарын, йырлай безгә мулы бишек ярын. Яшә әсәй, шатлыктарга күмелеп, балаларың изгелеген күреп. Әсәкәем, изләп яшь сактарын, йырлай безгә мулы бишек ярын. Яшә әсәй, шатлыктарга күмелеп, балаларың изгелеген күреп. Әсәкәем,
Итләп яшь сактарын Йырлай бергә Ул бишек ярын Яшәсәң шатлыктарга күмелеп Балаларың изгелеген күреп Яшәсәң шатлыктарга